Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. ТМТV каналында музыкаль бүләк тапшыруы. Бүген сезнең котлау сүзләрен җиткерермен мин, Диляра Лалетдинова. Төннәр озая, көннәр кыскара. Көзнең дә икенче айы бетеп бара. Кышка да ерак калмый инде дуслар. Әмма салкын көннәрне җылытучы, онытылмас мизгелләр бүләк итүче бәйрәмнәр, туйлар, юбилейлар, туган көннәр бар бит әле безнең. Шуңа күрә әйдәгез, сезнең якыннарыгызны бәйрәмнәре белән котлап, җылы теләкләр юлаган тәбрикләүләрегезгә күчик. Беренче тәбрикләү сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Әминә апа сезне чакырабыз. Алабуга шәһәрендә яшәүче сөекле әниебез, яраткан дәү әниебез Глимханова Әминә Мөхәммәтгәриф кызын күркәм бәйрәме 70 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Кадерлебез, син безнең өчен якты кояш, яшәү маягы. Сиңа нык сәламәтлек, озын гомер, бәхетле картлык, җитеш мул, шатлык сөенечләр тулы тормыш телибез. Балаларыңның, аныкларыңның игелеген күреп, күңел җылысын тоеп, алгы көннәрең рәхәттә генә үтсә иде. Безне шулай һәр чак куандырып, сау-сәламәт булып озак яшә. Һәр чак шулай шатлык белән яшә. Гомерләрең сиңа олысы. Туган көнгә тирән хөрмәт белән бездән әнкәй йөрәк җылысы. Иң изге теләкләр белән сине өзелеп яратучы балаларың, киленнәрең, оныкларың һәм туганнарың котлый диелгән тәбрикләүдә. Алдагы җыр сезгә якыннарыгыздан бүләк, рәхим итеп карагыз.
музыкаль бүләк тапшыруын дәвам итәбез һәм алдагы җырлы тәбрикләүгә күчәбез. Түбән Кама шәһәрендә яшәүче яраткан әтием Хайретдинов Рәшид Хәбир улының бүген гомеренең күркәм мизгеле 50 яшьлек юбилее. Әти, сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Биргән тәрбияң, киңәшләрең, ярдәмең өчен чиксез зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сиңа исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, озын гомер, ап-ак бәхетләр телибез. Һәр чак шулай сау-сәламәт килеш, бәхеттә, шатлыкта безнең күңел җылыбызны тоеп, безне сөендереп озак яшә. Гомер үтсен, әйдә, чәй чагарсын, йөрәккә карау төшмәсен. Килер көннәреңә тиз тазалык һәм шатлыклар гына өстәлсен. Барлык туганнарыгыз, дусларыгыз исеменнән сезне бердән-бер яраткан улыгыз Рәфис һәм аның гаиләсе котлый һәм алдагы җырны сезгә бүләк итә. Бәйрәмегез белән. Кышлар китә, төяп буранын карын. Нишәнче кышны озатам, нишәү калгандыр тагын. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Язлар килә, янә чәчкәдә сирин. Күпме язлар каршыладым, күпмесен көтеп йөрим. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Гомер ага, кышлар язлар, күзләр җәйләр булып. Гомер бит ул вакыт дигән, җилләр тараткан булып. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Чираттагы котлау сүзләренә күчеп, Илдар исемле телевизор караучыбызны чакырабыз. 22 октябрьдә Казан шәһәрендә яшәүче кадерле улыбыз, инебез Демалетдинов Илдар Менәвир улының туган көне иде. Кадерлебез,
Сине чын күңелдән туган көнең белән тәбриклибез. Сиңа гомернең озынын, саулыкның ныгын, бәхетнең ылысын, уңышларның зурысын телибез. Тормыш иптәшең Эльвира белән тигезлектә һәр туар көнгә сөенеп, бәхетле, мул җитеш тормышта яшәргә язсын. Гел шатланып яшә, хәсрәт күрмә. Тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәрәкәтле, матур тормыш сиңа, кояшка тиң булсын гомерең. Иң изге теләкләр белән әбиең Миңнур, бабаң Нурмөхәммәд, әтиең Менәвир, әниең Зәйтүнә, абыең Рөстәм гаиләсе котлый диелгән әлеге тәбрикләүдә. Һәм алдагы җырны алар сезгә бүләк итәләр. Рәхим итеп карагыз. Синең тормышыңда мөһим бер көн булсын. Хыяллардан торган тормыш кәсәң чынбарлыкка тулсын. Кабыза бел тормыш учагыңны сүрелмәслек итеп, яшә һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп. Кабыза бел тормыш учагыңны сүрелмәслек итеп, яшә һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп. Өмет йолдызларың ялганнарга һич тә капыланмасын. Саф күңелең дөнья тузанына бердә табыланмасын. Кабыза бел тормыш учагыңны сүрелмәслек итеп, яшә һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп. Сине сөеп назлап битләреңнән үпсен. Бүгеннән соң якты киләчәгең гел шатлыкта үтсен. Кабыза бел тормыш учагыңны сүрелмәслек итеп, яшә һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп. Кабыза бел тормыш учагыңны сүрелмәслек итеп, яшә һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп, яшә һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп, үкенмәслек итеп. Музыкаль бүләк программасын дәвам итәбез. Алдагы җылы теләкләр Семигуллиннар гаиләсенә юлланыр. Кадерле балаларыбыз, Алмаз һәм Гөлназ Семигуллиннарны туй көннәре өйләнүчеләренә 5 ел тулу белән чын күңелдән котлыйбыз. Кадерлеләребез, сезгә иң изге теләкләр генә җиткерәбез. Уйлаган уйларыгыз, хыялларыгыз тормышка ашсын, киләчәгегез матур булсын, бәхет кәсәгез тулы, йөзегез кояштай нурлы, тормышыгыз җитеш, мул булсын. Һәр туачак таң сезгә бәхет, шатлык алып килсен. Бер-берегезне гел шулай яратып, хөрмәт итеп, аңлашып, кызларыгызны акыллы, тәүфыйклы балалар итеп үстерергә һәм игелекләрен күрергә язсын. Без сезгә карап сөенәбез, бәхетле яшәгез.
Иң ихлас теләкләр белән ике як әти-әниләрегез һәм туганнарыгыз котлыйлар. Без дә әлеге ихлас тәбрикләү сүзләренә чын күңелдән кушылабыз һәм алдагы җырны сезгә бүләк итәбез. Жаным, сен болмасаң мен де бола алмамын. Күзләреңә барып, кулларыма алып, падишахың бола алмамын. Жаным, мен булмасам сен дә була алмассың. Былбыл кошлар булып, иннәремә кунып, моңлы җырлар суза алмассың. Мәхәббәтсез генә яшәп булмый, бырма-бырма аның юлларын, бырма-бырма юллар китә түгел, көчле мәхәббәтнең куллары. Тук-тук итеп тибә йөрәк, син диеп ататам. Сине генә сөям, сине генә көтәм, сине генә җаным яратам. Жаным, мен булмасам сен дә була алмассың. Былбыл кошлар булып, иннәремә кунып, моңлы җырлар суза алмассың. Жаным, сен булмасаң мин дә була алмамын. Күзләреңә багып, кулларыма алып, падишахың була алмамын. Сөйләпсез генә яшәп булмый, сөйләрдә бакча гөлләрен, утларына салып ялкынында, яндырмый бит сөю көннәрне. Тук-тук итеп тибә йөрәк, син диеп ататам. Сине генә сөям, сине генә көтәм, сине генә җаным яратам. Тук-тук итеп тибә йөрәк, син диеп ататам. Сине генә сөям, сине генә көтәм, сине генә җаным яратам. Мәхәббәтсез генә яшәп булмый, бырма-бырма аның юлларын, бырма-бырма юллар китә түгел, көчле мәхәббәтнең куллары. Чираттагы тәбрикләүгә күчигәле дуслар. Әлеге котлау сүзләре яшь телевизор караучыбыз Динарга юлланыр. Яшел үзәндә яшәүче сөекле улыбыз Энем Керимутдинов Динарга 13 яшь тулды. Кадерлебез, без сине чын күңелдән тәбриклибез. Ходай Тәгалә саулыгыңны, гомереңне, бәхетеңне иеп бирсен. Һәр вакыттагыча акыллы, тәртипле, игелекле булып калуыңны телибез. Алдыңа куйган максатларыңа ирешеп, әйбәт итеп укып, безнең белән бергә һәр көнгә сөенеп яшәргә язсын. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын, нурлы булсын күңелең. Сәламәт бул, ак бәхетләр белән гел шатлыкта үтсен һәр көнең. Иң изге теләкләр белән әтиең Дамир, әниегез Рания һәм абыегыз Камир котлыйлар. Алдагы җыр сезгә бүләккә.
сию келген язгы күннәр әкияттей сүрлейделәр. Минутлары белән искә төшәр, истә кала торган мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Дулкынланып сию аңлатканда, кавыштылар койнар иренә. Искә төшер нылы таң атканда, кабатланмас татлы мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри Тәүге сөю гүзәл ямлы көннәр, мәңге онытырлык түгелләр. Янып көйә дәртле татлы төннәр, истә калырлар ул Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Онытылмаслар сихри мизгелләр. Бүгенге тапшыруыбызга килгән соңгы җырлы тәбрикләүгә күчәбез. Яраткан кызыбыз, сөекле оныгыбыз Валиуллина Зилә Фәрит кызына 18 яшь тулды. Кадерлебез Зилә, сине чын күңелдән котлыйбыз. Һәр вакыт шундый шат йөзле, шая, мотор бул, кояш күк тирә-юньне балкытып яшә. Гел шундый мөлаем, мотор, ягымлы булып кал. Укуларың һәм киләчәк тормышың үзең теләгәнчә барсын. Ходай Тәгалә сине явыз күзләрдән, яман кешеләрдән үзе сакласын. Тәүфыйклы, сәламәт булып, озын бәхетле гомер кичерергә язсын сиңа. Иң изге теләкләр белән әтиегез Фәрит, әниегез Зөлфия, әбиегез Фәридә һәм апагыз Әдилә. Һәм алдагы җыр Зилә сезгә бүләк. Бәхетле булыгыз. Син туганда йолдызлыкта, үз йолдызын кабынган. Фәрештәләр канат җәеп, саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң, күкрәк сөтен биргәне. Әткәң икенче фәрештәң, син дип утка кергәне. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны минутларын
Бәхетле бул рәхәт яша, бик кадерле син безгә. Котлы булсын туган көнең, бүләкләргә бай булсын. Теләкләрнең барысы да йөрәгеңә май булсын. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, телләре бәллүр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, телләре бәллүр генә. Син туганда йылдызлыкта үз йылдызын кабынган. Фәрештәләр канат җәеп саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң, күкрәк сөтен биргәне. Әткәң икенче фәрештәң, син дип утка кергәне. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, телләре бәллүр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, телләре бәллүр генә. Сездән килгән котлаулар шуның белән тәмам. Бүген бәйрәмнәрен билгеләп үтүчеләрне тагын бер кат чын күңелдән котлыйбыз. Бәйрәмнәрегез мөбарәк, табыннарыгыз түгәрәк булсын, дуслар. Шулай итеп, мин Дилара сезнең белән саубуллашам. Барыгызга да күңелле яллар телим. Сау булыгыз. Ярат мине, ярат сөеп назлап чәчләрен.